үзләре генә белгән. Билге бар аларның, Әнә шундый билге бу, мин дә күреп алдым. бер дә җиңел түгелдер, чын фикси булулар. Кирәк бик күпне белергә, кирәк алтын куллар. Кирәк бик күпне белергә, кирәк алтын куллар. Кирәк бик күпне белергә, Кирәк алтын куллар. Лифт. Әнисәй, анда ни? Нәрсә анда? Анда Дим-Димыч циркка бара. Шуннан Безнең дә барасы килә, мөмкинме? Уйламагыз да, үзегез генә өлкәннәрсезме? Ничек инде өлкәннәрсез? Ә Дим-Димычның әти-әнисе? Без шыпырт кына, алар безне сизмиячәк. Дим-Димыч әти-әнисе белән баргач инде. Рөхсәт иттеләр. Туктагыз, мин әйе дип әйтмәдем. Әле. Әйе. Симка, Нолик, кайда сез? Сунга калабыз. Димдимыч, тизрәк бул. Хәзер. Без әзер. Әйдәгез монда, качыгыз. Менә циркка барганыбыз күренеп тора. Ой. Нәрсә булды бу? Лифт ватылды ахрысы. Борчылмагыз. Тыңлыйм. Без лифтта ябылып калдык. Аңладым. Көтегез. Лифтны ярты сәгать эчендә төзәтерләр. Шулай озакмы? Хәзер без шуннан да циркка сунга калабыз. Дим-Димыч, без Әтипус белән Әнисәй артыннан киттек. Алар тизрәк төзәтер. Лифт биек йортларда өске катларга менү өчен кирәк. Кеше лифт эченә кереп төймәгә баскач, электромотор эшли башлый. Ул лифт кабинасы эленеп торган тросны тарта да, лифт кирәкле катка хәрәкәт итә башлый. Тәгәрмәч аша үткән тросның икенче башына гадәттә авыр йөк асалар. Ул лифтны тигезләштерә һәм электромоторга үз эшен башкарырга ярдәм итә. Сәбәбе нидә соң? Анда нәрсәдер кысылып калган ахрысы. Менә кайда сәбәбе. Әйдәгез тизрәк төзәтик, алайса цирк тамашасын күрми калабыз. Циркны без үзебез дә оештыраларыз. Ихтибар! Тамаша башлана! Цирк мәйданында арканда йөрүчеләр. Ай, поска карама. Алайса бөтенләй бер кая да карамыйм. Ай! Ә хәзер һава гимнастлары чыгышы. Эй! Тибиш! Мәйданда пәһлеваннар! Ой, трос белән кысылган. Нишләргә кирәк икәнен беләм. Цирк гөмбәз астында үтергеч күренеш. Әнисәй, кая киттең? Электромотор янына. Лифт эчендә үзегезне ничек итеп тотарга беләсезме? Беренчедән, кечкенә балалар лифтта үзләре генә йөрергә тиеш түгел. Таныш булган өлкәннәр белән генә. Беренче булып, лифт кабинасына өлкән кеше керергә тиеш. Соңыннан гына балалар. Ә чыкканда, киресенчә, башта балалар чыга, аннан соң өлкәннәр. Лифтта эт белән барырга җыенсагыз, кыйрыгы яки муенчагы ишектән чыгып кысылып калмаганмы? Шуны тикшерегез. Тагын шул, лифт берәр сәбәпле кинәт туктап калса, үзегез генә аннан чыгу җаен эзләмәгез. Диспетчер чакырту тимәсенә басыгыз да
Кешеләр, я фиксиләр, ярдәмгә килгәнче көтеп торыгыз. Мин монда, әзер! Кабыз! Төзәттеләр. Бик тиз булды бу. Хәзер өлгерәбез. Юкка борышылдың. Монда биек. Тим Тимыч цирка бездән башка китте. Күңелеңне төшермә, Нолик. Безнең циркта начар булмады бит. Шулаймы, Типус? Әлбәттә. Рәхмәт! Кемгә әйтәсең син? Ничек кемгә? Лифтны төзәтүчеләргә. Мультипликацион фильм «Халкыбыз мирасы» студиясында тәрҗемә ителде. Кемнәр соң ул фиксиләр?